الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه فإنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Галамнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ, Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм сахабаларына үзенең салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән күп ирләрне һәм хатыннарны дөньяга чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә бердәмлеккә, бер-беребезгә карата кардәшлеккә, туганлыкка чакыра. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә изге китабында әйтә: "Ва'тасиму бихаблиллаһи җами'ан ва ла тафаррaqu". Бүтүнегездә Аллаһ арканына ныклап ябышыгыз һәм таркалмагыз диде. Ягъни Аллаһ арканы ул Аллаһ Тәгаләнең изге китабы. Коръәнгә ныклап ябышыгыз, Аллаһ динендә ныклы торыгыз һәм һич тә таркау, ызгыш талаш белән бер-берегезгә дошман булмагыз диде. Аллаһ китабы иман ияләрен берләштерә торган туры юлны өйрәтә. Чын кардәшлекне күрсәтә торган китап һәм гасырлар дәвамында мөселманнарны бердәм сафка салучы Аллаһ Тәгаләнең изге китабы булды. Кардәшлекне ныгыта торган эшләрнең берсе үзеңә теләгәнне кардәшеңә дә теләү. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Арагызда берегездә камил иманлы булмас, әгәр үзенә теләгәнне кардәшенә дә теләмәсә" ди. Ягъни үзеңә нәрсә телисең? Иптәшеңә, мөселман кардәшеңә нәкъ шуны телә дип әйтә пәйгамбәрбез. Ашаганда сайланып, тәмлерәген үзең кабык кую булсынмы, яки автобуста, яки машинада барганда үзең йомшакка утырып, кардәшең басып баруы яки бөтенләй урынсыз калуы булсынмы? Һәм шулай ук начарлыктан, хәвеф-хәтәрдән үзең ничек сакланасың, кардәшеңә дә шул әйберләрдән саклануны теләү. Әгәр аңа берәр куркыныч янаса, аңа ярдәм күрсәтү тиешледер. Иман ияләре, мөминнәр чынлыкта
туган тумашалар кебек бер-берсенә якын булырга тиешләр. Аллаһ Раббыбыз әйтә: «Иннамал муъминуна ихва, фааслиху байна ахавайкум». Дөрестлектә мөэминнәр туганнар, туганнарыгыз арасын төзәтегез, дуслаштырыгыз дип әйтә. Әгәр дә шул туганнар арасында нинди дә булса сүз чыкса, мөэминнәр аларны шундук дуслаштырырга, араларын төзәтергә ашыгырга тиешләр. Чөнки дошманлык, бер-береңә карата нәфрәт динебездә булмаган ят әйбер. Ят нәрсә? Әгәр кардәшеңнән хата күрсәң, аны төзәтергә ашык һәм аңа яхшылык телә. Аллаһ илчесе, Аллаһның аңа салават шәрифләре булсын, әйтә: арагызда кем бузыклыкны күрсә, кулы белән үзгәртсен. Кем кулы белән үзгәртә алмый, теле белән үзгәртсен. Кулы белән дә, теле белән дә үзгәртә алмаса, йөрәге белән үзгәртсен. Һәм бу иманның иң түбәнге дәрәҗәсе дип әйтә. Димәк, син, әй мөселман, бузыклыкны күргәндә битараф калма. Әгәр үзгәртә алмыйсың икән, мөмкинчелегең юк икән, һич югы йөрәгең әрнесен. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям заманында бер кешене китерделәр. Хәмер ичте, исерде. Һәм шуңа Пәйгамбәрбезгә китергәч, Пәйгамбәрбез аңа хәмер ичү җәзасын бирергә әмр итә. Ләкин шунда булганнарның берсе җәза биргәннән соң аңа: Аллаһ сине кимсетсен, битерсен, түбәнчелеккә төшерсен дип дуа кыла. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: алай әйтмәгез ди. Кардәшегезгә каршы шайтанга ярдәм итмәгез дип әйтә. Ягъни авыр булган вакытларда да, кардәшегез хаталанган булганда да, аны тагын да түбәнрәк, аны тагын да тирәнрәк батыруда катнашмагыз дип әйтә. Һәм хадисның икенче риваятендә шул ук кисса, ләкин икенче риваятта килә: хәмер ичү җәзасын биргәннән соң берәү әйтә: Аллаһ сиңа ләгънәт кылсын ди, сине ләгънәт итсен дип әйтә. Ничә тапкыр ичтең, һәм ничә тапкыр тотылдың, һәм ничә тапкыр җәзага дучар ителдең дигәч, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: алай әйтмәгез ди, дөрестлектә мин аның Аллаһны һәм аның илчесен яратканын беләм дип әйтте. Нинди күркәм сүзләр җәмәгать, ләкин кызганыч, без ул сүзләрдән никадәр ерак. Әгәр арабызда намаз укыган кеше берәр хата кылса, ялгышса, без аңа давыл белән ишеләбез, тавыш куптарабыз. Белә турып яки белмичә намазда бармагын селкетсә, аның бармагын хәтта сындырырга әзер без җәмәгать. Аның хәрәкәтләре безнекеннән айрылса, аны чыгарып ташларга, бөтен дөньяга сасатырга һәм аның өстеннән жалулар да язырга әзер без җәмәгать. Нинди ислам бу? Аллаһ илчесе һәр хаталанган кешене шулай эшләдеме? Шулай мөгамәлә кылдымы? Әгәр дә Пәйгамбәрбез һәр бер хаталанган кешегә нәкъ менә шушындый без кыла торган эшләрне эшләгән булса, янында кем генә калыр иде микән? Ничә генә сахаба янында калырлар иде микән? Аллаһ Раббыбыз Куръанда әйтә: فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Аллаһ рәхмәте белән син аларга йомшак булдың. Әгәр дә син дурфа, каты бәгырьле булган булсаң, алар һичтиксез яныңнан качып, таралышып бетәрләр иде дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, без дә йомшак булыйк. Без дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үрнәгенә ияреп, дурфалыктан, каты бәгырьлектән сакланыйк.